Ирләрдән Әбу Бәкер радияллаху анха беренче мөселман булды. Аннан соң Зәйд бин Харис радияллаху анха ислам динен кабул итте. Аның артыннан Әбу Бәкер радияллаху анханың бер кулы мөселман булды. Аннан соң кешеләр берәм-берәм килеп исламга килә башладылар. Әмма алар диннәрен мөшрикләрдән яшерделәр иде. Бары Әбу Бәкер радияллаху анха гына яшермәде. Аның янына кем генә килеп утырмаса, аны ислам диненә өндәр иде. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи вәссәлам янына китерер иде. Расуллах саллаллаху галейхи вәссәлам аңа иман нигезләрен аңлаткач, ул кеше мөселман булыр иде. Әбу Бәкер радияллаху анханың өндәве белән исламга килгән сахабалар түбәндәгеләр. Әүвәл Госман бин Гаффан радияллаху анха. Аннан соң Әбу Хурайра радияллаху анха. Аннан соң Габдурахман бин Гафиф радияллаху анха. Аннан соң Тәлха радияллаху анха. Аннан соң Габдуллах бин Мәхсуд радияллаху анха. Аннан соң Сәгъд бин Әбу Ваққас радияллаху анха. Кыскасы барлыгы 39 кеше. Әмма ислам динендә булуларын ачыктан-ачык белдермәсләр иделәр. Алар Кәгъбә мәчетендә намаз кылмаслар, иләрендә укырлар иде. Кай чагында Хира тауына чыгырлар, анда торырлар иде. Буларның нидер яшереп йөрүләрен иң элек Әбу Талиб тыйып алды. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи вәссәламгә әйтте: "Я Мөхәммәд, син нинди дин алып килдең?" диде. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи вәссәлам аңа иман нигезләрен аңлатты. Әбу Талиб: "Мин ата-бабам динен ташламаячакмын. Әмма Тәңрең сиңа ни буйырса, аны эшләрмен. Сине саклармын. Мин барында сиңа беркем дә сүз әйтә алмас" диде. Көннәрдән бер көнне Гали карамаллаху вәҗһәһу намаз кыла иде. Әбу Талиб килгәч, Гали куркып калды. Әбу Талиб аңа: "Әй угылым, бу ни диндер?" дип сорады. Гали карамаллаху вәҗһәһу аңа: "Әй ата, бу динне миңа хәзрәти Мөхәммәд саллаллаху галейхи вәссәлам өйрәтте. Аның диненә кердем, мөселман булдым" дип җавап бирде. Әбу Талиб әйтте: "Яхшы булыр. Мөхәммәд сиңа ни буйырса, аны сакла, җиренә җиткер. Ул бер вакытта да ялган сөйләмәде һәм сөйләмәс" диде. Шул рәвешле берничә көн үтте. Ахыр чиктә моны мөшрикләр дә сизеп алдылар. Кәгъбә мәчетендә Мөхәммәд бер дин китергән, имеш. Пәйгамбәрлек дәгъвасын кыла, имеш. Байтак кешеләр аңа ияргән, имеш. Аның диненә кергәннәр, имеш. Яшерен генә дин тоталар, имеш. Дип үз араларында сөйләшерләр иде. Бу сүзне Әбу Җәһил ләгин дә ишетте һәм: "Әгәр Мөхәммәдкә иман китергән кешене белсәм, башын кисәр идем. Әгәр Мөхәммәд Кәгъбә мәчетенә килсә, путтан башка нәрсәгә сәҗдә кылса, башына таш белән урырмын ки, башы ярылып миләре чыксын" дип әйтте. Хәзрәти Расул саллаллаху галейхи вәссәламгә иярүчеләрнең саны 39 кеше булгач, Кәгъбә мәчетенә барып намаз укырга теләделәр. Ләкин Әбу Җәһил белән Гомәр бин Хаттабтан сакланалар иде. Чөнки көрәеш улуклары арасында шул икесеннән дә куәтлерәк беркем юк иде. Бер көн Пәйгамбәр саллаллаху галейхи вәссәлам дуга кылды һәм әйтте: "Я Раббым, ислам динен ачып салсаң иде, Гомәргә яки Әбу Җәһилгә иман китергә насыйп итсәң иде" диде. Гомәрнең бер кыз туганы бар иде. Ул ислам динен кабул итә. Бер көнне аның Коръән укыганын ишетеп, "Гомәр, син нәрсә укыйсың?" дип сорады. Ул кыз: "Бу Аллаһ Тәгаләнең сүзе, Мөхәммәд пәйгамбәргә күктән иңдерелде" дип җавап бирде. Гомәр: "Аның сүзләрен яна бераз укы, мин ишетимче" дип әйтте. Шуннан соң ул кыз ахырынача укыды. Гомәр исә колак салып тыңлады. Күңеле йыды. Иман нуры белән тәэсирләнде. Алга таба ул
Хәзерге вакытта Мөхәммәд кайда? Миңа күрсәт диде. Хатын, нигә дип сорады. Гомәр радиаллаху анха, бу син укыган сүзләр һич шиксез белдем ки, кеше сүзе түгелдер, Тәңре сүзедер. Мин дә иман китерәм дип җавап бирде. Шуннан соң ул хатын Гомәрне җитәкләп Хәдичә радиаллаху анха өенә Мөхәммәд янына алып барды. Мөхәммәд саллаллаху алейхи вәссәләм анда сахабалары белән җыелган иде.